Татарстанда фермерлык хәрәкәте башлануга 30 ел. Фермерларга ничек итеп колач җәйде, нинди авырлыклар аша узды, нинди уңышларга иреште. Казанда Корстон үзәгендә зур тәҗрибә туплаган иң алдынгы фермерлар җыелды. 91 елда республикада 260 фермер теркәлгән, нибары 800 гектар җирләре булган. Хәзер исә 4000 дән артык фермер хуҗалыгы исәпләнә. Алар 500 мең гектардан артык җирнең хуҗасы. Алексеевский районыннан Илшат Гомәров 30 ел элек эшне башлаганда күп киртәләр аша үтә. Хәтта тиз генә байып китәргә исәпләгән кулак дигән сүзләрне дә ишетә. Ярдәмен күргәч, авылдашларның да карашы үзгәрә. Zamanlar үтә башлады, тегене халык аңлый башлады, что фермерлар кирәк. Ул теге без фермерлардан алар икмәк ала башладылар, печән ала башладылар. Республикада фермерлык хәрәкәте башлануның 30 еллыгын зурлап билгеләп үттеләр. Соңгы казанышларны чагылдырган, фермерлар продуктларыннан торган күргәзмә оештырдылар. Фермерлыкны башлап җибәрергә булышкан Минтимер Шәймиев белән Рөстәм Миңнехановка байтак рәхмәтләр әйтелде. Хәзер республиканың фермер крестьян һәм авыл хуҗалыгы кооперативлары берләшмәсе Россиядә иң яхшылардан санала. Без сезнең белән җиңел булмаса да дөрес юл үттек. Biz sizning bilan anglashib ishladik. Biz sizning bilan yordamlashib, bir-birimizni tanib, ham bir-birimizga har şey kerak bo'lib yashadik. Ham mana shu bizning bir oila bo'lib yashau bizga bugungi motor kunga zo'r o'ngishlar bilan kelirga mumkinlik berdi. Endi Tatariston avul xo'jaligi produksiyasining yartisin bizning fermer xo'jaliklari, shaxsiy xo'jaliklar yetishtirar ekan, bu niqadar zo'r xizmat. Фермер крестьян хуҗалыклары тулайым авыл хуҗалыгы продуктларының яртысыннан артыгын җиештирә. 2019 елда үсеш 113%ка җиткән. Терлекчелектә үсеш 127%. Фермерлар дәүләт ярдәмен һәр даим тоеп яши, грант ярдәменнән файдалана. Тантанада үз эшләренең осталары булып җитлеккән 200-дән артык хуҗалык җитәкчесе һәм фермерлык династиясе бүләкләнде. Республиканың фермер крестьян һәм авыл хуҗалыгы кооперативлары берләшмәсе җитәкчелеге игенчеләргә, терлекчеләргә элеккечә ярдәм күрсәтергә ышандырды. Авылның өметле киләчәге алар кулында бит. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.